Узган шимбеде махсус хәрби операциядә хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булган якташыбыз Нияз Каюмов белән хушлаштылар. Хәрбине озату мәрәсиме аның туган авылы Югары Шипкә мәдәният йортында узды. Район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин, республика рәисе исеменнән мәрхүмнең әнисенең улының якыннарының кайгысын уртаклаштылар. Кызганычка каршы сугыш югалтуларсыз булмый. 9 ноябрь көнне рядовой Каюмовның гомере өзелә. Хөрмәтле Зөһрә апа, барлык зәйдәләр исеменнән тагын бер тапкыр авыр кайгызны уртаклашам. Я с Радикович с честью и достоинством откликнулся на призыв Родины, которая находится сегодня в опасности. Он не прятался за спинами других, не убегал. Он всегда был настоящим мужчиной, достойным сыном, хорошим другом. Нияз Каюмов Россия кораллы көчләре сафында бош корабль старшинасы булып хезмәт итә. Быел июнь аенда контракт төзи. Махсус хәрби операция зонасында материаль тәэмин итү ротасының автомобиль взводы машина йөртүчесе булып хезмәт итә. Тик 9 ноябрьдә хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Мәрхүмнең газиз әнисе улы калды. Аны озатырга якыннары бергә хезмәт иткән иптәшләре килгән. Хушлашу мәрәсиме чәчәкләр салу белән тәмамланды. Югары Шипкә улы зиратында җирләнде.